Әгәр дә беләсез икән, шулай булырга мөмкин, җәйге яу вакытында Казаннан яки башка шәһәрләрдән кайткан дусларыбыз, таныш булмаган кешеләр әйтәләр икән, наркотик матдәләр турында, әйдә менә шушы бер төргәкне генә шунда алып барып куй. Монда бер нәрсә аласы юк, турыдан-туры безгә килеп әйтергә кирәк. Хәзер инде менә әйттем бит әле, иң беренче чирагы закон бозылу. Биредә катнаша безнең полициядән, кыскача гына аңлатып китәсезме, моннан басып менә шушы ахырдан нәтиҗәсе ахырдан. Беренчесе буенча, менә беренче көн тәртибе буенча Рашкримович аңлатып китте. Шулай ук үзенең чыгышында әйтеп килде Рашкримович,